Салих Сайдашев, наемщик музыкаль драмасыннан Гүлйүзү ариясы. Сіздің алдыңызда Зүлфия Халилова. Хәзер испан алып жыры «Недотепа». Жырның исеме «Недотепа». Башкара Зүлфия Халилова, бию сәхнәдә бию Анна Карманова, педагог һәм хореограф Александр Григоревский. Глаза
Экспромт. Райда Джамиля Сагирова. Cemile Sagirova, Cemile. Рәхмәт достарым. Рафик Вәлидовның бір жыры, матур жыры бар. Сен бит миңа бүген киләсең. Каршылыгыз достарым. Рафик Вәлидов. Size misiniz ayakta
халық жыры Гүлжамал. Сәхнәдә Зөлфия Халилова, рояль партиясын алып бара Жәмилә Сагирова, флейтада Римма Ишниязова. Рәхим итегез. Алқышлар. Раз.